İlk sizler bu isteklerin ağından bir size gösteriyor. İlkten 49 isteklerin için olmanın şoklarımızla bizim istekler Тұрайда қызым, тұр. Сенің яшта бұлай ұзақ яту келішмей. Бигерәк иркә семьяда үскәнсең ахыры, авыр булыр яшәве. Нихәлсең, алтын чәч? Яхшы. Исемең бигрәк матур инде. Үзем ямсыз әйеме? Ямсыз дип, бірдә ул кадәр ямсыз түгел инде. Матурлык ул туйда гына кирәк. Үзеңә ишең табылган бит әле. Балагыз бар. Ям шул була инде ул. Алтын чәч, айналайым. Безнеңчә каян беләсез? Казакчамы? Белмим. Шимкентка кунакка барган идек та шунда бер казак апасыннан ишеттем. Бигрәк матурсыз инде. Айналайым. Матур сүзләрне яратам мин. Алтын чәч. Бір кеңеш беремме үзеңә. Син елмайып йөр. Елмайганда син шиберләнәсең. Ямсыз дип әйткәннәренә ышанма. Бик ямлы, бик матур син. Рәхмәт. Ни булды, Валентина? Нигә җылыйсың? Куркам. Нидән? Әгәр дә минем сөтем җитмәсә, ул ачтан үлсә, ой юк, ул үлсә мин дә яшәмәячәкмен. Ул бит минем соңгы өмитем. Туктале, Тиле!
Курыккансың жылар нәрсә? Жеңіл құтылғаныңа сүйініп, күліп кенә йөрергә кирәк сиңа. Жылап, бала үстереп булмый ул җаным. Күлеп йөр. Балаң да синнән көләргә өйрәнсен. Карагы сен минем күкрәкләргә. Бик бәләкәйләр бит инде алар. Ничә инде аның сөте җитсен. Алай димә, Валентина. Ту-ту. Күз тимәсен. Булардан әле кылын имезергә була. Мин беренчемне тапканда бөтенләй юк иде әле минем. Эзләре генә бар иде. Әле дә хәтеремдә. Иләнешеп беренче йоклаган төнне Зарифулла минем ирем инде тотмакчы була. Кулы шуа да китә тегенең, шуа да китә. Менә шуларны, Валентина җаным, 11 бала имеп үстеләр. 12-нчесе әнә монда керергә көтеп тора. Улларым Газинур Гафиятуллин кебек. Кызларым Галия Банудан ким түгел. СССРның илләрендә. Әле район больницасында табып шундыйлар. Казан больницасында тапсам нинди булмаслары. Менә шуңа күрә 12-нчесе тагын да шәбрәк булсын дип Казан роддомына килдем. Зарифулла әйтә, алмыйлар сине. Син анда учетта түгелдең. Ашыкма, мин әйтәм. Тамарчагым җиткәнне шамаладым да, сеңелләремә кунакка килдем. Тулгак тота башлагач, скорый помощька шалтыраттылар да, алмый нишләсеннәр, туам дигән баланы кире кертеп булмый ич. Туктап торыгыз әле азрак кына. Ни дидең, сеңнем? Бик күп сөйлисез. Балтон инде мин шулай, тел бистәсе. Зарифулла да битәрли үземне шуның өчен. Менә синең кебек бер-беребезгә сырт куеп ятсак та күңелле булмас, я. Шулай бит, айналаем. Шулай. Син үзең Казанда торасыңмы соң ул алтын чәч? Юк. Ульбыда. Кайдасың ул? Казахстанда. Монда ничек килеп чыктың? Шулай туры килде инде. Ирең беләмесең монда тапканыңны? Юк. Хәбәр иттер, ятмасын дөньясын онытып. Ничәнче балаң? Беренче. Ничә яшьсең үзеңә? 32. Кияүгә соң чыктыңмы ни? Әйе соң. Алучы булмады, ямсыз бит мин. Алай димә, әйтмә, алай диеп. Бала тапкан хатын ямсыз булмый. Юкмы сөйләмә, икенче тапкыр алтын чәч, риза бәхил түгел. Кызым да үземә шар микән. Малай булуын теләгән идем. Хәзер инде малайның, кызның айырмасы юк. Хәзер бар да үз бәхетләре белән туалар. Әнә, минекеләр. Тупырдап торалар. 12 булдылар бит, малай җаным. 12. Бик күп инде, өймә. Күп түгел, Гүл апа. Эх, мин 20-не табар идем. 20-гә хатын кызның шыдамы җитсә дә, гомере җитмидер ул, Валентина. Хатын кызның гомере кыска бит аның. Эх, Гүл апа. Без бит 7 ел көттек. Ой, белсәгез. Саша, мин, Сашаның әниләре, минекеләр, барыбыз да көттек. Бармаган больница, күренмәгән доктор калмады 7 ел. Саша бәне кәүләп, сүзләрен нинди генә ишетмәдек без. Ой, инде буйга узгач. Ой, ничек сакладык без аны, Гүл апа. Шуңа күрә зур булып туганда инде ул синең. 4 килода 100 грамм. Артык зур булып туганны врачлар яратып бетермиләр шул. Яшәр микән, Гүл апа? Ой, куркам.
Bilseniz korkkanımdı. Yaşar mıken ha? Gül apa. Mındağılar jıyılıp tuyuna barabız eli malayından, şakırtsan. Oy, şakıram Gül apa, şakıram. Kızlar, barınızına şakıram. Oy. Şunda duygular kızlar. Bilmeysiz şatlığımını. Bilmeysiz qanğanımını. Anı bari tek. 7 yıl bala kütken xotin kızgın anlayala. Balam var bit minem. Ulam var. İsmi Sasha Blaşak. Atisi de Sasha. Ulam da Sasha. Aleksandr Aleksandrovich. Kızlar. Nişik menen atisim yaratam. Siz göz alına da ketire almaysız nişik menen yaratam. Bizning de irimiz var. Yaratmasak şul yerden 12 bala tapmasıyıq. Siz baxtli Gül apa. 12 balağız bara. Nesilimiz şunday indi bizning. Men özüm Zarifullah'ның jili tiyip gitse de balaga uzam. Tek mine singlibizgine. Qozonga ketdi de iri bilen ikisi bir balanın көзіне qarab turalar şunda. Oy Gül apa. Min mi? Min mi Gül apa? Mene görürsiz. Bola! Bir yol açılgaç bulayındı ol, Valentina. Mene körde tur. Gülfin apang Gıymadal İslamova kibik geroy ana bilirsin ali. Valentina. Degerek motor isminde Valentina. Marja bulgan bulsam men özüme Valentina ismi qo'shtirgan bo'laman. Sen endi menga Gula deb aytma yaraymi Valentina? O'z ismim bilan gina ayt endi yaraymi? Oy. Ellen iş kişitin bit Gül apa. Birde qiyin tugil. Gülfine. Gül. Svitok. Bilasizmi Svitokni? Mana shunday finasi narsa o'rnata turgandir endi o'zim da bilmayman. Gülfine. Gülfina. Gülfina apa. Mana Yaraymi şuna. Mana. Unutmag'na endi hozir. Ой, ну перестаньте ради бога. Dashmim singlim, dashmim. Zinhar ashulanma. Isming nishiksin sening singlim? Qozon raddimining sholbalar endi anim. Rayon balnisi bo'lsa. 3-balamni topganda men Malayevka o'g'lining bir xotini bilan bir karavotda yotdim. Ey! Rahatlandik-gina endi siylashib. Rahmat. Qarab turamda. Ne kirmaysiz, ne ketmaysiz. Ya kirib o'tirig'iz, ya endi. Yo'q. Men anda kirga yaramay. Nishab yaramasin, bunda butunimizda bir tegiz o'zig'iz. Men butun отделениеdan. Bo'lsa o'zmi? Bizda da yig'ishlar o'rinlar yotmay. O'zig'iz. O'zig'iz. Aydagiz. Sizning palatig'iz qo'ydasin. Osta. Ondan indilar yota. Balasiz xotinlar yota. Balag'iz bo'lmaymini. Aytam ana. Siz birde qayg'irmag'iz. Bolalardan hozir kim rahat ko'rgan? Intigib azaplanib o'stirasing de. Ana bizning Qo'shni Xadisha opaning malaylari. Qaysi qoya taralishi bitdi. Adreslari da belgisiz. Siz tag'in berdi?
Соңғы тапқыр кисетем. Әгәр тагын шушы отделениега кирсәгез, Китәм, доктор. Китәм. ятыгыз урыныгызга. Балам булмый. Булмаса, сез тау бермәкче буласызмы әллә? Соң юатырга кирәк бит инде кешене. Ятырга. Ятыгыз урыныгызга. Сез врач кеше. Алай дип әйтү сезгә килешми. Аларга бу отделениега кирергә рөхсәт ителми. Аңладыгызмы? Сезгә дә теләсә кайда йөрергә ярамый. Харап икән, тегеләй ярамый, былай ярамый. Кешенең авыр хәсрәте бардыр, җаны үрсәләнәдер. Аңа сөйләшеп, җиңеләергә кирәк. Өйгезгә кайткач, иркенләп сөйләшерсез әле. Аны кайчан күрәм мин? Ярый, тынычланыгыз. Ул хатынга сез дә, без дә ярдәм итә алмыйбыз. 10 ел элек баласын төшерткән. Беренче баласын. Бүтән узмаган. Теге вакытта врачларны тыңламаган менә, хәзер йөри. Сез һәм без нишли алабыз. Бирегез әле кулыгызны. Яхшы. Тик зинһар бик күп йөрмәгез. Сезнең хәлләр ничек? Куркавыл! Ятам. Нидән? Сөтем җитәр микән, доктор? Җитмәсә, әйтерләр. Яле. Барысы да әйбәт булыр. Бер дә борчылмагыз. Сезнең хәлләр ничек? Яхшы. Бүген тордыгызмы? Юк. Бераз йөрергә кирәк. Йөрергә ярамый миңа. Нигә? Шулай. Сез врач. Сез белергә тиеш. Олы курсаклы булып каласым килми. Ай-һай. Бик күп беләсез икән. Әнә теге апага карагыз әле. 12 бала анасы тал чыбыгы кебек зифа. Безнең бит май җыеп ятырга вакыт юк. Ой, ятам. Гомумән, әйтегез әле аларга. Миңа дәваланырга, ял итәргә кирәк. Ә биредә базар. Нигә тавышланасыз? Без сөйләшәбез, Гнайзара хатын. Әкренрәк сөйләшергә кирәк. Шибен тимәс ширитерләр командасыннан икән теге. Сезнең хәлләр ничек? Яхшы. Торырга ашыкмагыз. Сезгә иртәрәк. Әйтегез әле. Кызлар әтиләренә ашыйлар, мәниләренәме? Сез кемгә ашаганын теләр идегез? Миңа түгел. Күреп торасыз, ямсыз бит мин. Кем әйтте аны сезгә? Минем янга якын килгән егет булмады. Димәк, жүләрләр. Мин дә шулай дидем. Нәрсәгә сиңа егетләр? Ирең булгач. Утырыгыз әле урыныгызга. Утырыгыз. Бөтен җиргә өлгерәсез. Бөтенесен күрәсез, бөтенесен ишетәсез. Күңелсез сезнең казаныгызда. Район больницасында мин рәхәтләнеп йөри идем. Сашенька! Мин, танысымы мине, Саш! Яхшы
Чүгіз оннан. Доктор, Азира Хатуна, Сашин келген бір күні сіз айтам, пожалуйста. Саша! Яратасың мені, Сашенька! Сіз әйткен сөзін аңлайсыз ма, жоқ ма? Anlayayım doktor. Anlayayım doktor, anlayayım. Doktor. Azra Hatun. Bizim bakışımız var. Şeşetlerimiz bir köp. Men sizge şeşetler getirimin. Yemi doktor? Barıgızga da. Barıgızga da. Тынычланығыз кетірерсіз. Тек зинһар тынычланығыз. Сізге тынышырақ болырға керек, бала шықасығыз бар. Buldu. Niye etseniz de tınlayayım buldu. Міне нәрсе қадірләнилер. Форточка ерлер білен сөйләшер үшін уйылмаған. Әгер тағын шулай қылансағыз, қодақлап қояшақпыз. Аңладыңыз ма? Anlaşıla doktor, anlaşıla. Үйіңізге қайтқаш еркіндеп сөйләшерсіз әлі. Үйге қайтқаш, ирлер белән сөйләшергә вакыт буламыни юк? Кешенең ирләре иртисле, безнеке ир идер инде шабап. Ярый. Тик зинһар, әкренрәк. Güzel opalar. Alınızdan jılaklarınızını. Sabır. Kabalanmış yağına. Olay kısıp tuttular anı. Kursetmiş mi sizge? Yetişip gider Ninочка. Gitmey. Ana o bakan kara kız. Boşta oşatığız nesnesli İstanbul bitinde. Onlar elige bütünüsü bir tüslü. Тугай Ninочка. Minike. Sileşme kız. Siz niye oşatmışsınız? Oşatırmın bir şılma kız. Mine borçlular için okuttular. Бик үссізлі болар ақыры. Қойын білесіз, Гүлфин апа? Білмеске, мен аларның қойсы нинди боласын қарнымда ятқанда оқ білем. Нур исламым сілкініп те қарамады.
Hazırda yıkı yarata. Elfiyem gül tibini ıttırdı. Hazırda üstünde yurganın tutmay. Eferitim kıvırsına da kıvırsınaydı. Hamanda oturgan ornunda tikkine otura almay. Burgalana. Benim kızım üzüme şamagan. Anın singlisine şagan. Anın singlisi şiver. Ana sıklanmagan yigit yok. Amineki. Nah benim kaynana. Kızlar gelin zevkim. Berketim minikler. Ami. İsen meniyim. İsen misiniz? Antenin sirgeme. Yaxşı. İz gitkiş. Vırşılmağız. Aldım. Varın daldım. Antenin sirgeme. Anağız sizge şagan. Da. Честное слово! Yok, нормально. Siz Saşın aşırtmagın, Saşın. Temlaşadalar mısına? Qaranı, aşırmagami? Valentina, Sırali, bizleki görünmemiken şunda, Zarifullah görünmemi. Hazır Gül apa. Saşa, Qaranı Zarifullah görünmeyman da. Gül apanın yeri. Nindireksiniz Gülbin apa? Ağın kişi sen lakayım tanılıp durayındı. Qora şeşli bulur, mıyığı var. Burnunun sun kanatında belekey güne mini, un kolun bulgap yerir. Urtaşa buyla uzun kırpıklı. Üstüne nerse kiygendireyim de bilmeyim. Saşa tınla, qora şeşli, mıyığı var, urtaşa boylu. Anladın mı? Mine, tapsan şu terazide kesin gelme. Gülbin apa, qora güzel enatini tümülme. Qora güzel. Şu kızı, alama! Saşa, kirek mi? Ana ulusu. Zarif, şıkın şık. Kayan kilip şıktın. Avulda işin bitken melle, munda yürümesen. Ay, nerse bulsun deyindi mine. Nişik izlep taptan. Biri de şu alıp geldin mi? Balalar ne halde? Saşa, şeşekler apiligiz yemi kum ittirip. Uzaklamayayım. Eygem bitiyorlar mal. Zarifullah, mini iştesin mi? Gülsine sıyırını savganda özünde qaraptır. Sıyırının qadatını bilesin qarali. Oyrattan hot yok mu? Oylarına qala subuyuna düşmesin. Qozlarını alıp qaytıp yabırgan unutmağın. Saşa, ak gülmegen gırtirodның adresi söyleyeyim de. Zarifullah! Biz dalga çekende gaz tukta gülnü. Zarifullah mini iştesin mi? Qarali, barqay, girmeminde bulganıp söz aytmesinler. Qarali, urakka düştü gizmeli. Qarab, yırtkan bayınыңna. Былтырда üç gün remontlap yattı. Antayın sirkerim. Zarifullah, 4 günden шығам, келіп үйірме, өзімді қайтырмын. Әми! Зарифулlah, шоқын шық тұқталып қая шамасы! Саша! Зарифулlah! Тұшығы анан дизреп! Саша! Antayın Yarın sirkerim. sağ ol, Zarifullah, sen kaysana! Saşa! Eğer de o şık fortuşku yanında durup, köpekleri kızga salkın titirseniz, siz de indin, olaşağı tugul bitsin, onlardan kirek, ben çıkarım.
Siz nega balag'ingizni oshatmadingiz? Qo'ying bilasiz. Bilmasam men birida ishlamas edim. Nega oshatmadingiz? Nega siz menim bilan onday tonda siylashasiz? Men aliga sizning bilan normal tonda siylasham. Siz balag'ingizni oshatmagansiz. Men sababini bilirga tegish. Menim ko'kraklarim og'ridi. Vrach bilan bu turida. Nega indashmaysiz? Yaxshi. Hozir vrachga aytam. Sen singlim, olar bilan motorroq siylash. Sening bolangni qarashilar inshaalloh. Нәрсе? Имиләреңнең башы ярылган мәллә. Бала тапканчы белмисең шул әле ул нишләргә кирәк икәнен. Аның башын угалап, йомшартып торырга кирәк. Әллә нинди әле син? Әллә соң бер зур начальникның баласымы? Безне санга сукмауңмы? Без бит бирдә барыбыз да аналар. Валентина дөрес әйтә. Без монда бөтенебез дә бер тигез. Ачылып китеп сөйләшсәң, biz de senin karşında gülüp güne dururduk. Alay yaramay. Sile bitirdin mi? Yok hali. Gülşep qaradım aytlara xatırını. Bala şatılmağın. Ko'rsatigiz ali ko'kraklaringizni. Kerakmi? Nechuk kerakmi? Dilamim. Oshig'roq aytib aytigiz ali. Dilamim imizirga. Ni uchun? Dilamim bitta ketdi, nega baylanasiz? Sabırroq. Sabırroq. Aydagiz. Joylab qina söylashing. Men bit sizning palatag'izning vrachi. Shunga ko'ra bilirga tegish. Ni uchun balag'izni emizirga tilamaysiz? Ул menga kerakmi? Sababi jiddiymi? Jiddiy. Irigiz bormi siz? Yo'q. Erim yo'q menim. Altın şeş. Aynalayım. Bağır kesegim nega жылыйсың енді? Алтын шеш. Милая. Хорошая. Соң ол бала бізге де қызғаныш. Нишләтик соң енді? Алданалар шул. Атын қыз алданыр үшін яратылғандыр енді. Алтын шеш, жылама инде. Менә күресең барысы да яхшы булыр. Ул бит кызып китеп кенә әйтеп ташлады. Менә тынычланыр, уйланыр, барысы да яхшы булыр я инде. Жылама инде. Алсам инде жылыйм. Бүтән кеше өчен жылап бетереп булмый бит инде. Менә без үзебездән белән сөйләшербез. Тимагыз. Юатмагыз мине. Мин аңа әйтәсемне барыбер әйтәм. Табигать сиңа иң бүйек бәхет биргән. Бала табу бәхете биргән. Ә син рәхмәтләр әйтәсе урынга син. Җәй инде, җәй. Юри генә бит ул. Шаяртасың гына бит син сеңлемәйме? Шаярмасын да. Бала шаяра торган нәрсә түгел. Уенчык түгел. Уенчыкны да ташлап калдырмый җүнле кешенең балалары. Ире юк имеш. Минем дә ирем юк. Ләкин баламның атасы бар.
Жігітлер қарамадылар мені. Қолымнан тұтып сиям деген кіші болмады. Күйеуге де оларға тілемеділер. Қартая башлағанымны аңлағаш біреусіне өзім ялындым. Баланасы ет мені дедім. Баланасы болып bu дүниядан кетесім келді. Күлдігіне ол бірау меннен. Шанмады менің шынлап айтқан сөздеріме. Бәлки қорыққандыр да. Екіншісіне ялындым. Езіме қарарға қорықсаң түннен кел, қараңғыда езімні көрмәсің дедім. Бала табасым келе дедім. Баламның атасы сен екенін бірауға да айтмам деп ант еттім, жыладым. Күлмеді ол мені. Аңлады мені. Мың рахметлер ясынан ауыл мені бақытлы етті. Мен ана менің балам бар. Мұндан соңда менің қаным аңарда қалашақ. Жанымның бірілі жаңарда болашақ. Менің бала, менің көкірек сүтім немгенде, менен де бақытлы кім бар бұл дүнияда? Сен нешік жаның шыды. Мен ышанмаймын мұңа. Тілесеңіз не ішлетіңіз, сіз мен ышанмаймын мұңа. Ышанырға да тілемеймін мұңа. Егіз, болды. Дүния көрмеген әлі сіз. Бірде ишеткенігіз жоқ му әлі? Ятығыз орынарығызға. Ятасыңыз келмесе, коридорда ерегіз. Нәрсе икәулеп кішіге ташландығыз. Кішіні суғы жеңілі ол. Нәрсе? Алдандың мұны сіңлім. Сен бек бітірінме. Нешлетесің енді қазір? Бұларға өпкелемеді. Олар сені яқын етіп кіна ашуланалар. Әйде, тұрып отыр. Сіңлім тәмлі көштен әшлер кірткен. Әйбәтләп сөйләшә ашық. Жеңіләйіп кетірсің. Сөйләшсін, хәсрәтіңі ішіңе жиып ятма. Иміз сен балаңны, олырсың мы, алмассың мы? Башта иміз. Аннан соң өзің тағын бір қат ойларсың. Ирге исің кетмәсін. Ират инді ол. Ишік алдындағы әтәш шикілі. Балаңны көргәш ол дәлі икінші түрлі ойлар. Нәрсе? Үйленген нәрсе еді мәней. Әтейің, әнейің бармасың? Кетігіз, а? Кеттегеш. Кетерме? Біз мұнда ғымыры бойы ятмайбыз. Көп болса атнауын күн.
Яныңа келгеннәрне қуарға ашықмасын. Юғыса, келуші дә болмас. Ялғыз башың нишләрсің? Яли, тұр әлі, отыр әлі, кирленмәлі. Әдіресін әйт, ол сені алдаған мәлғүннің. Біз аңа хат yazып салайық. Яшул әлі сен. Көп нәрселерні білмейсің. Міне мен түнлерін уянып кетем де балаларымның барсының да башларынан сыйпап шығам. Әміне сыйпарлық кішің болмаса. Кетігіз дейдім. Бәғірін қатқан сенің жан кесегім. Ауыр болашақ. Өзіңе де, бүтәнлерге де. Бәғірі қатқан кіші, қорқыныш бит ол сіңілкәйім. Изгілік те ішлей алмай ол. Ішләгән изгілікнің қадірін де білмей. Балаңның рәнжуіннен қорғышмасам, ананың рәнжуі балаға, әміне баланың рәнжуі анаға түшә деп әйті, минем әней. Міне, сөйләшәбіз әлі иптәш врач, бик матур гына сөйләшәбіз. Неге алдашасыз, Мингличева? Ирегіз бар бит сіздің. Неге дәшмейсіз? Неге әлі сіз менен сұрау аласыз? Мен сіздің врачығыз. Врач болсағыз, өз ішігіз білән шүгіләнігіз. Сұрау алу сіздің іш түгіл. Сіз ирем жоқ дейдіңіз. Сіздің ирегіз бар. Законлы ирегіз бар, Мингличева. Неге дәшмейсіз? Мүмкін болса біразға ғына шығып тұрыңыз әлі ханымдар. Сіздің законлы ирегіз бар, Мингличева? Әйі бар. Неге алдашырға? Анысы менім іш. Балағызын алырға тілемәуігізіне ирегіз білемісің? Өзінен сұрағыз. Ол командировкада? Ол студотрядта. Сізге бізден не керек? Меңа сізден бір нәрсе де керек ме? Мені сіздің балағызының жазмышы бірші. Неге сіз аңа біршіласыз? Баланың әнесі біршілме екен. Кімдер біршілерға тиіш? Мен аңыламайым сізні, Мингличева. Аңлашылмаслық не бар? Баланы алмаяшақмын. Һәм менің ирім де, законлы ирім де шул фикірді. Не үшін? Әлігі, бізге бала керек ме? Ол бізге қымашаулы. Нешек? Бала қарарға біздің вақытыбыз жоқ. Бізге екібізге де оқы бітірерге керек. Әнелеріңіз бар мысып сіздің? Біз аларға бұрышылы бұлырға тілемейбіз. Екібізді. Неге алайса балаға аузарға еді? Ол біздің ялғышыбыз. Неге абортқа кірмәдіңіз? Бірінші баланы түшірткеннен соң, екінші балаға ұзмауғыз мүмкін дейділер. Кім білі? Бәлкім бізге келешекте бала керек болыр. Шондай тыныш сөйлешесіз? Неге ақылдарға?
Artık emosiya selametlikka zararlı. Söz bit. Sizning balag'iz turunda bora. Anlayın bilen. Аңлап бетермисез, сіңлем. Siz nerse singlim de singlim. Ayttılar bit sizga bala bizga kerak. Kimga kerak şul qarar menim. Bizning bir nindi de pretenziyamiz yo'q ham bo'lmayacak. Әниләргез белән сөйләшәчәкбез. Faydası bulmayacak. Sileşigiz. Deliler iken olsunlar. Tik bizga pretenziyaları bulmasın. Кытышкыч. Мин мондыйны беренче тапкыр очратам. Dağın ışıratırsız da. İkinci bulur. Niga korap durasız? Yaltırga tilep mi? Юкка тырышасыз. Сез укыган институтка хәбәр итәчәкбез. Biz ул вариантны да уйладык. Biz җинаять эшләбибез. Аборт ясатып үтергәнгә хөкем итмиләр. Ә нигә моның өчен хөкем итәргә тиешләр? Ни айырмасы бар? Кем карарга тиеш сезнең балагызны? Сез уйладыгызмы шул хакта кем карарга тиеш? Кабатлап әйтәм, кемгә кирәк шул карар. Андыйларны карый торган махсус урыннар бар. Дәүләт җилкәсенәме? Дәүләтнең җилкәсе юк. Дәүләт үзе кешеләр җилкәсендә утыра. Дәүләткә хезмәт итәргә кешеләр кирәк. Кирәк икән, үстерсен. Иманыгыз бармы соң сезнең? Мин ул сүзне аңламыйм. Бишек җыры беләсезме? Безгә аны өйрәтмәделәр. Сез бит ана. Мин хатын кызгыны. Ул миңа кырсакта чакта ук ят иде. Кеше исемен йөртәсез бит сез. Кеше исемен йөртүчеләр миллиард белән исәпләнә. Барысы да сез күз алдына китергәнчәме? Мин тормышны үземчә күрәм, сез үзегезчә. Мин бит сезгә нигә сез минемчә уйламыйсыз дип әйтмим. Нигә әле сез үз рецептыгыз белән миңа бәйләнәсез? Сабыр. Сабыр сез моны чынлап түгел. Сез моны юри генә. Безне сынап карар өчен шулай бит сеңлем. Ә нигә миңа сезне сынарга? Ул минем вазифама керми. Шулай ук мине сынау да сезнең эш түгел. Мин ничек телим? Шулай яшим. Миллионы, миллионы, миллионы. Алых рус. Әгәр Незаконно. мин теләгәнчә эшләсәм, Незаконно. мин бит сезне моннан тиккәләп чыгарган булыр идем. Кто влюблен, кто влюблен, кто влюблен. Чыгарыгыз, булдыра алсагыз. Кызганычка каршы гуманность дигән нәрсә бар дөньяда. Кешелеклелек бар. Айып бар, кызганычка каршы. Ичмасам имза торыгыз. Чыкканда алмассыз. Сез врачлар телендә сөйләшмисез. Әнә авыл апасы кебек сөйләшәсез. Нигә миңа аны имезергә? Ярамый. Ярамый миңа аны имезергә. Еләшмәсен. Мин ардым. Миңа ял итәргә кирәк. Мәсьәлә ачык. Калганын үзегез хәл итәрсез. Бәлки уйларсыз. Сеңелкәем. Бәгыркәем. Син кара әле минем күзләремә. Кара әле күзләремә, бәлки күңелеңнең бер пишмагында. Михырбаныч кына калгандыр. Сеңлем. Кара әле күзләремә.
Sizga ne bulday Zaraxatımni? Бишинчи палатадағы Менгличеваға баласын кіртмеңіз. Яхшы. Тоқтаңыз. Бәлки кіртірге керектір, Сіз неше ойлайсыз, немечке? Білмейм. Кім білерге тиеш? Siz bugün elleninde Zaraxatımni. Мен ол хатын білән әлігіне сөйләштім. Nega onun bilan сөйләшеп торырга? Кеше еш ол. Кеше. Кеше андый булмай Zaraxatımni. Ненде була? Кеше төсле була. Шақыртығыз әлі аның әнисін. Ирінің әнисінді. Яхшы. Ә сен, Ниночка, бишік жыры білесің? Qaysı мәгънәдә? Ярар, барығыз. Мен азғына ял етем. Кірерге яраймысың? Не бар? Былай ғына еді. Кірігіз алайса бұлай ғына. Ішім пұшып кетті әлі міне. Неден? Неден деп, әлі нешік бет. Нәрсе әлі нешік? Білесіз ішінде. Білесіз ме? Кіріп ятығыз әлі. Сіз әр вақыт аяқ үстінде үзілігіп кетсәгіз? Үзіліксе тағы. Қызықта түгіл. Мұнда кәмет көрсетмейлер бит. Көрсетелер екен шол. Ауылға қайтып сөйлесем, ышанмыйлар инде. Нәрсе? Ауылда барсы да әйбәтміне? Түрлісі бар да, бұлай уқ түгіл инде барыбыр. Ират қойда да азғын инде ол. Әміне хатын қызның бұлай болғаны юқтыр. Яқшылары көбірек кіне түгіл, бек көп. Ана шуңа көре мұндай хәл қорқыныш болып тыйылады. Иеләшмәсәк иде. Ирсіз бала өстіруге күніктік инде иеләштік. Ирсіз бала тапқанларының балаларын алмауына иеләшіп келәбіз. Биреде ирлі хатынлы. Икісі де салқын ақыл білән. Мұнысына да иеләшсәк, кім боларбыз біз? Балаларыбыз кім болар? Шулай шул. Бишік жырларын ұнытып барабыз. Ұнытып барабыз екен шул. Ауыр енді сізге де. Мұнда ішләуі. Әйемі. Өзігіздің балаларығыз бармысың? Бар. Біреу гінәмі? Үшеу. Онысы яқшы екен әлі. Кім біле бит? Улым, қызым деп башларынан сыпарға вақыт та yok, шабабыз да шабабыз. Баштан сипар үшін көп вақыт керек түгіл анысы. Гіл сипап тұрғанны да яратмай балашаға.
Көңілің изгіде болса, тұя ол балашаға, әнисінің көңілін, әтисін шулай. Шулайдыр. Сіздің тәжірибе зоррақ. Кіші болсыннар еденді. Ил алдында ұятқа қалдырмасыннар еді. Өзің гіне білсең ол, ауыр болса да түзесің. Әміне ил сөйлесе, балаңны хурлап, онысын көтеріп болмайдыр. Әлі бір күн әтесі Зарифулла ұлымалайға айтып қартыра. Қараны, кішілер алдында яманатың шықса, сыңа бір сөзді әйтмейм. Өзім басу қапқасына шығып, асылынан дей. Күліп күнә ері сорынға әллән инде көңілсіз нәрселер сөйләшіп отырабыз. Ие ме? Қарағыз әлі. Оны бізден шығарсағыз яхшы болар еді. Қоя шығарайық. Бүтін палатларда нәқ сіздің кебек кішілер. Шулай да. Онысы мен өзім төзім халықта. Икебіз бик не бит. Бала деген нәрсе оларға бик те қадірлі. Ол бұ болып қоймағайы deyip қорқам. Доктор! Әйдәгіз тезірек! Алтын шеш! Алтын шеш! Әкренрәк йөрегез, йокласын. Баласын өзім емізем сіңлім. Менің сүтім жетерлік. Ятыгыз урныгызга, аш булмас. Ятам сіңлім, ятам. Міне, көрдің ме, Валентина? Бек артық неттерге ярамай. Өз нервыңа өзің баш болырға керек. Алтын шешнің баласы қызғаныш. Елі сен, жоқны сөйлеме. Мұнда баланы аштан өтірелер дейміне. Өзі де бек әйбет болыр. Өтәдейді бет, біраш. Барсы да шул қабағат арқасында. Болды, жетті. Ана, сенікі. Сашенька, Сашуля, бізді йоқлайлар. Бар қайт, жаным. Яқшы. Бітінісі де яқшы. Ашуланмағызынды Гүлфин апа келген бейді. Мәлі қызық, неге ашуланайым? Ябығыз сквозняк. Ненде сквозняк болсын, алтын шешке хауа керек. Ябығыз дейлер.
Келіп кіне қара. Қазір форчикадан тұтып ұрғытам. Сенің сасының несінап жатырғанында паганы. Вот я замолчущая стерва! Кімге айталар, Валентина? Айтып тұралар бетсеңе, көріп тұрасың алтын шашының қалын. Валентина, сен сүгілме. Емсіз сөзлер айтма. Олғына азалаңа. Барға керекмей. Емсіз сөз айтып, күшіні түзетіп болмай. Анлар сенің ол сөзлеріңне олың іштіп ята. Әй, ішітме дейме. Көңілі білән ішіті ол. Бала ол сенің не ойлағаныңа қатлы ішіті. Онлары тәмсіз тілі қатынларының балалары да тәмсіз тілі бола. Әлі сіздің бірде сүгінгеніңіз жоқ ма? Жоқ. Ішті әдемі? Бар-бір енді ол іштәні, игәні. Біздің ішті. Бізде де енді онысы. Сүгінәлер. Қатын қызлар сүгіне, Валентина жаным. Тек тұрғаннан сүгіне. Сиырны да сүге, сүт алырға келген шоферға да сүгіне, үйге қайтқаш иріне сүгіне. Әллән енді сүгіну сөзлері біләлер. Әміне матур сөзлер білмейлер. Ер болды. Болды. Ят орныңа. Әлі врач айтып тұрды. Бишік жырларын ұнытып барабызды. Шунда ішімнен гіне ойлап, ұялып қойдым. Менім де бит байтақтан берлі бишік жыры жырлағаным жоқ. Гүл жырлап тұрмасаң, ұнытыла шул ол жыр. Валентина, сен бишік жыры білесің ме ол? Білмейм, Гүлфин апа. Мен білем. Міне, ұяттықта, әсен еқла, айналайым еқла. Тілімні тұя алмайым шыл, тілімні. Мен еқламайым. Сіз сөйлешіңіз. Мен сізні тыңлап ятам. Сөйлешіңіз. Жоқ енді, жоқ. Сестра сөйлешмеске қошты. Менің сізні тыңлайсым келе. Қорқыттың бет алтын шай. Яқшы менді қазірі. Сөйлешіңіз. Сөйлешігіз деген шаның сөйлешіге сөзінде табып болмай бет әлі. Міне халің яқшырғаш, сеннен бишік жырғызны жырлатабыз. Ауылға ұтып алып қайтам. Оптырасын әлі балалар. Ой, мен де Сашыға айтам, язып алып келсін. Төсмәді. Башына ой кіре башлады ақырысы. Бұрғалана. Біз әлі Юрий ул барында үшеулеп бишік жыры жырларбыз. Міне әйтті дейірсің, үкіріп жылы яшақ. Оннары кетіргіз меңа. Баламны да яшақ. Жырнығаның шонсы яқшы, үзәкке барып қалала. Бір уақыт біздің ауылда шондай бір хал болған. Бір қыз түбәліп әнесіне қорап тұра екен. Неге бұлай қызым түбәліп қорап тұрасың деген әнесі. Міне сеннен туғаныма хурланып қорап тұрам әлі деген қызы. Шуннан соң шул күнне ауылға концерт келген. Шунда бір жыршы бик матур етіп, мұңлы етіп, әнем, көз нұрым деген жырны жырлаған. Шуннан соң қыз үйге қайтқаш, әнем, көз нұрым, зинағар мені ғафу ет deyip жылаған. Ondan soң әлі біздің көрші ауылда, Салтықта. Тағын сіз. Қазірік шығып кетігіз. Зинхар тауышланмағыз енді. Мен бет бір гіне нәрсе сұрайым. Сұрамағыз да тыңламайым да. Шығып Сестра. кетігіз. Шығып кетігіз. Сестра. Шығып кетігіз дейлер сізге. Әйзара қатыны. Мен бір нейді әшілей алмайым. Милиция шақырта алмайым ішінде мен.
Иптәш врач, зинһар өчен. Сіз әйткән сүзне аңлыйсызмы, юкмы? Аңлыйм. Зинһар өчен тыңлагыз мине. Әз генә. Я тыңлыйм. Тыңлыйм. Нинди кешесең сез? Әйтеп торалар бит сезгә. Я сөйләгез. Гинекология бүлегеннән мин. Беләм. Балам юк минем. Дәваланам. Беләм. Мин белмәдем. Яшь идем әле мин. Миңа баламны төшерергә куштылар. Шулай туры килде. Врачлар әйтте. Тыңламадым, ышанмадым. Яшь идем әле мин. Бүтән булмады. Балам юк минем, доктор. Мин нишли алам? Ярдәм итегез. Миңа бала кирәк. Ярдәм. Нинди ярдәм? Бала кирәк миңа, доктор. Әйтегез бит. Аерылышабыз, ирем. Мин яратам аны. Аңардан башка яши алмыйм. Башта аборт ясатырга үзе кушты. Ә хәзер аерылышабыз, бала кирәк миңа, бала кирәк миңа, доктор. Аңладым бит, җан кисәгем. Кызганычка каршы мин сезгә бер ничек тә ярдәм итә алмыйм. Ә сез миңа ярдәм итә аласыз. Мин барысын да ишеттем. Нәрсә ишеттегез? Теләсәгез эшли аласыз. Я әйтегез. Нәрсә эшли алам? Мәгез, сезгә. Нәрсә булар? Алыгыз сезгә. Тик ярдәм генә итегез. Җыеп алыгыз әле буларны барысын да. Һәм барыгыз чыгып китегез. Күземә күренмәгез. Туктагыз. Мин сезгә әйттем. Ярый. Ачуланмагыз мине. Ачуланмагыз мине. Тик сез миңа ярдәм генә итегез. Ярдәм итегез миңа, доктор. Миңа бит әйттеләр, өйрәттеләр. Больницадан бала алып чыгып була диделәр. Мин бит, доктор, иремне алдадым. Мин балага уздым дидем. Больницага бала табырга кирәм дидем. Ул әле хәзер командировкада. Мин ул командировкада чакта кирдем. Ярдәм итегез. Ярдәм итегез. Кызганычка каршы мин сезгә бер ничек тә ярдәм итә алмыйм. Ә сез миңа ярдәм итә аласыз. Мин барысын да ишеттем. Баласын алмый диделәр. Бирегез. Бирегез миңа ул баланы. Бирегез, доктор. Бирегез. Я. Зинһар өчен. Тынычланыгыз. Бирегез. Торыгыз. Бирегез, доктор. Торыгыз. Тынычланыгыз. Тынычландыгызмы? Инде мине тыңлагыз. Доктор. Алкаларыгызны, йөзекләрегезне киегез әле. Менә шулай. Инде менә булай. Кем сезгә әйткәндер артык бала бар дип мин белмим. Әмма булган очракта да булай гына. Җиңел генә эшләнми ул бала бит. Адәм баласы. Монда итәк астыннан гына алыш бириш итәргә Сорочи базары түгел бит. Әйттеләр. Мөмкин диделәр. Менә кем әйткән, менә шул килеп, безне өйрәтсен әле ничек эшләнә икән ул. Менә мин сезгә әйтәм. Әгәр бала сезгә бирелгән очракта да, аның сезнең бала түгеллеген ирегез белергә тиеш.
Yok. Ул белергә тиеш түгел. Ул риза булмаячак. Мин бит аңа әйттем. Әйдә, бала алыйк дидем. Ә ул риза булмады. Башкача мөмкин түгел. Закон бар. Ярдәм итегез. Нинди кеше сез? Әйтеп торалар бит сезгә. Ярдәм итегез. Миңа бала кирәк. Бала кирәк. Бала кирәк. Куанычларым, шатлыгым була, балам балам, үсәрсең мәзин, сагынып җырлар, җырыма мине, үземнең нуры, күчәрсең мәзин, сагынып җырлар, җырыма мине, үземнең нуры, күчәрсең мәзин. Сіз қоя. Озатып куям Ниночка. Не үшін? Ул бу була күрмәсен. Не болсын де оларға? Мен бит олар үшін сізден көбірек жауап берем. Я инде Ниночка. Сашенька карап кына калыйм инде. Емізганда қорамадығыз мұны. Эх, Ниночка. Аларга карап туйып буламыни? Сезнең әле балагыз юк. Шуңа күрә белмисез. Сашенька. Бала ойыншық түгел. Сашуренька. Сашенька. Сашенька. Сашуленька. Бигрәк кырыс инде бу Нина. Шулай тиештер аңа. Роддомдагы бөтен хатын-кызлар белән кочаклашып йөри алмый ул. Аңа эш эшләргә кирәк. Син аның кырыслыгын әйтмә. Балаларны ничек тотуын кара. Мин үз баламны да шулай матур итеп тота алмыйм. Рәхәт. Нәрсә рәхәт? Алтын чәй. Сезгә дә шулаймы? Бала имгәч җанга рәхәт. Сиңа да шулай да алтын чәй. Ой, кызлар. Ә минем бөтен тәннәрем рәхәтләнеп китә. Менә бөтенләй җиңеләеп калам инде, кызлар. Менә хәзер мин җиңел, кызлар. Ой! Кызлар, сезнең дә шулаймы? Минем гел ашыйсы килеп тора, һаман тамак туймый. Кызлар, әйдәгез утырып ашыйбыз, ә? Минем ашыйсым килми. Ой, алдашма, пожалуйста, алтын чәч. Әйдә, әйдә. Минем мондагы передачаны ашап бетерлек түгел. Әйдәгез, кызлар, Гөлфина апа, алтын чәч. Графиня, Гульфиня, кушать подано. А графина нәрсә дип әйтә инде? Мерси. Мерси. Алтын чәч, Патхали. Графиня түгелмени? Ой, син княгиня, алтын чәч. Ә кайсысы зуррак соң аны? Кем белә инде аны? Алтын
şeş. Әйдәгез, Otur hele, otur. Ay rahatı kızlar. Eşlisine yok. Dik, aşaf yat. Şulayda, işimni sağındım kızlar. Kim bulup işleysin sen, Valentina? Штукатур маляр. Сағынырлық іш екен шу. Алай деме, Гүлфин апа. Her bir işinin өз матурлығы бар. Ішімнен де бигрәк бригададағы қызларымын сағындым. Алтыншаш. Менә мұнсы алар күштен әші. Аша әлі Алтыншаш. Аша инде. Қазақларда аша демейлер, жың-жың дейлер. Алтыншаш, айналайымы жың-жың. Алтыншаш. Kızlar, Жың-жың, ну пожалуйста. Шақырмайбыз mı? Әне китабын оқысын. Аңламайдыр ол. Мұнды шақны оқып болады мені. Нешік кін аңлай әлі? Kızlar mena buldu. Bizim Sonya payısmışlı. Allah! Hazır neşe bizim Gülfin apa? Yatıp yıklayız mı? Yok. Aş ağaçta yıklarga yaramı deyler. En işi biz? Алтыншашның бишік жырын тыңлайсы biz бар. Nasıl aşık öyle geçer? Hemen yazıp alıp gelmeyin. Davay Altınşaş. Әйдә. Mında yarım ikansın kızlar. Не эшләп инде ярамасын монда да бишек жыр җырламагач. Әйдә. Күземнең вағы қарасы, жүрегімнің парасы, дүние қуамды ойлатпас, күңелімнің данасы, дүние қуамды ойлатпас, күңелімнің данасы. Әлди балам, әлди балам, әлди. Күземнің вағы қарасы, жүрегімнің парасы, дүние қуамды ойлатпас, күңелімнің данасы, дүние қуамды ойлатпас, күңелімнің данасы. Әлди балам, әлди балам, әлди. Үзәкләрне үзіп алашу. Кім болып ішесің сен Алтыншаш? Балалар бақшасында. Тәрбиешідім. Көрініп тұрашу. Әнеге едім дейсің? Қазір ішләмем. 4 ай біліне башлағаш кеттім. Ну білін сәні. Алай дейме, Валентина. Кіші беті өзің білесің. Бигрәк та қатын қыз. Анымыны ойлап тұрмай, әйтте де сала. Әсен, біреуден де қорықмады, Алтыншаш. Ұялмады. Сен бетаны зина қылып тапмаған. Әне жылады. Әнейлер жылы енді ол. Нешлетесің? Оңнаға жыламас әлі.
Sen bit indi 16-17 yaşlı kız түгел. Қызық қына енді отырмыш қызлар әйімі. Ештіп, тыңнап көріп тұрасың. Біздің бригада гіл қатын қызлар ішлей. Отырып сөйлешеміз де шулай қой вақыт. Өзіміз де шақ қатамыз. Барысына да ирлер ғайыплы. Нишегенде ул ирлер гаепле? Шулай, Гүлфин апа. Ирлер бітіп бара бит хәзір. Мурзилка журналына бесплатный приложение болып қына яшилер. Кімні генә тыңласаң да шуны әйтә. Безнең Соня апа да әйтә, ирләргә ышаныч юк ди. Йыртыгыма ямау булыр дип чыккан буласың кияүгә ди. Аннан соң инде интегәсең исерек ир тәрбияләп ди. Кем инде ул синең Соня апа дигәнең? Безнең бригадир. Шулай бик күп беләмени. Аның инде пенсияга чыгар вакыты җиткән. Ой, күргән инде ул дөньяны. Ире бигешә, Гүлфин апа. Эшерткәч эшә инде. Әлбит җитмәсә, балаларны ятим итеп ташлап чыгып китәләр ди. Шуртымда белми ул синең Соня апа дигәнең, Валентина, милый мой, дорогой. Әйбәт хатынны ире ташлап чыгып китми. Ой, ничек кенә китә әле Гүлфин апа. Менә минем иптәш кызым бар иде. Искиткеч иде. Шуны ташлап бит. Bir gün sizge eğlendi iре. Senin saçın seni taşlamagan bit әле. Ничә ел балагыз да булмаган, алай да ташламаган. Ишми дә дисең үзең. Саша күбекләр сирәк ул Гүлфин апа. Саша, минем бәхеткә генә туры килгән инде. Эй, Валентина, милый мой, дорогой. Син Саша бәхетенә туры килгәнсең. Иптәш кызың синең өчен искиткеч булгандыр да, ә менә ире өчен искиткеч булмагандыр. Ирләр алар хайван тирлеге белән бер вакытында ашатып, ишертеп, тамак астын кашып торсаң, артыңнан ияреп йөри. Менә мисалга сыерны гына ал син. Три дип сыйпап, алдына пишән салсаң, он булгатып җылы су эчерсәң, күзләрен мөлдерәтеп, мөгрәп кенә карап тора. Ә инде җиленен җылы су белән юып, йомшак чиста сөлге белән сөртсәң, сауганда да тибенмәй, сөтне дә күп бирә. Әгәр дә инде башыңга керә, муеның астыңа килгерә дип чыбык белән кыйнасаң, көтүдән кайтып, капкадан чабып керми инде ул, куалап кайтарырга туры килә. Соң эт булып эттә, ашатмышы, пшол дип кычкырсаң, капкасыннан күршеләр ишек алдына кирип, тавыкларга изгәнне ашап йөри. Сашенька, Сашуленька. Ирләр матурларны эзлиләр, Гөлфин апа. Алай түгел, алтын шәш айналайым. Ирләр эзләми хатын кызны. Без үзебез эзлибез аларны. Ну, дөрес түгел инде Гөлфин апа. Менә мин мәсәлән үзем эзләмәдем. Шулай тыйыла гына ул. Менә мин дә Зарифулла дип, Зарифулланы кычкырып эзләп йөрмәдем. Зарифуллага бер карагач, күңелем Зарифуллада икәнен сизеп алдым да, әйләндердем дә куйдым Зарифулланың башын үземнең якка. Ничек Гөлфин апа? Ничек сөйләгез инде Гөлфин апа? Соң Зарифулла Мөршидә исемле кыз артыннан йөри иде. Миңа борылып та карамый. Ә Мөршидә бүтәнне эзли. Менә шуннан соң мин Зарифулланың йомшак ягын сизеп алдым да, җырлый да белми ул, бии дә белми. Үзенең биисе дә килә, җырлыйсы да килә. Клубта бишерләрдә Зарифулла бии башласа да, җырлый башласа да, кызлар моңардан көләләр. Ә Мөршидә кушылып көлә. Шуннан соң мин Зарифулла үгез кебек үкереп җырлый башласа, соң мин кушылам да китәм. Зарифулла bilmegeni sizilmi de kalar. Talaylene, talga yüfek beylene. Talaylene, talga yüfek beylene. Күргәнче сүзем күп була, күргәч телем бәйләнә. Күргәнче сүзем күп була, күргәч телем бәйләнә. Ә менә биргә дә Зарифулланы үзем чакырам.
Ул аю кебек әйләнгәндә, мин моның тирәсендә күбәләк шикелле генә бетереләм. Талы бөгелеп тора, талы бөгелеп тора. Сагындым күрәсем килә, үзәк өзелеп тора. Сагындым күрәсем килә, үзәк өзелеп тора. Менә без ничә ел инде Зарифулла белән авызга авыз куеп яшибез. Ә Мөршидә ирдән иргә йөри. Ә сез бит шибәр дә Гөлфина апа. Нинди шибәр булыйм? Кылыч борын, иләк авыз, акай күз. Ә менә син, Айналайым, үзеңне үзең ким санап, юкка йөрисең. Хатын-кызның шибәрлеге йөзендә түгел, хәйләсендә. Менә син мин шибәр дип күзегегә карап тор. Әгәр дә үзеңнең шибәрлегеңә ышансаң, башкалар да ышана. Менә мин авызымны бәләкәй күрсәтер өчен биреп йөрмим. Күзләремне акайтып, авызымны йырып, елмаеп җибәрәм. Зарифуллам авызга кирип китәрдәй булып сакланып карап тора. Ай, Саша! Мороженое ярата! Но яраткан сиздермәскә тырыша. Шуннан соң кызлар мин, Юрий, Саша белән мороженое саткан җирдән үткәндә, Саш, ой, мороженое алыйк әле дим. Мин ала бу, үзенә алмый. Саш, инде, үзеңә дә ал инде мороженое дип ялма мине тегеләргә. Миңа да ала бу, үзенә дә ала бу. Ой, мыекларын ялый кимерә Саша мороженыйны. Ә мин мороженый гомумән яратмыйм, яраткан булып кыланам гына. Менә, хәйләкәр төлке. Саша мине ярата дигән була. Ничек яратмасын шушындай хатынны? Әйтәм бит, ирләр алар сабый бала белән бер. Без яхшы булсак, алар да яхшы. Без начар булсак, алар да начар. Дөньяның тоткасы хатын-кызда. Патшаларда бит хатыннары сүзеннән чыкмаган. Хатын әйтә икән, менә син шундый закон чыгар дип. Патша икенче көнне торган да шундый закон чыгарган. Ирләр алар без дип түшкенә киереп йөри. Эшләүчесе без аның. Да? Саша, ой, Александр Борисович, шундый закон чыгар. Алай түгел. Кычкырып түгел. Кычкырганны яратмый ират. Бакырың гына. Җайлап кына. Йокларга яткач. Ул сине кычакларга үрелгәндә, Гөлфина апа сөйләп тә карыйсыз. Ышанмыйсыңмы? Менә син миңа әйт әле. Синең кызыңның әтисе өйләнгән кешеме? Юк, Алай булгач, нигә син әйләнмәде, Алтынчәй? ничек өйләнсен? Ул яшь, шибәр. Аннан соң мин аңа үзем дә чыкмас идем. Нишләп? Монысы өчен дә рәхмәт. Ай, тиле. Бигрәк тәртипле шул сезнең халык. Дай, чык син аңа кияүгә. Сез нәрсә? Валентина белән тотынса каршыңа килеп тезләнәчәк. Чыннан да, давай я, Гөлфина апа. Эшлибез, Валентина, эшлибез, ул безгә ни пашум. Әйбәт кешеме булай үзе. Кем белгән инде аны? Арак эчәме? Шә бугай. Алайса кирәкми. Алтынчәч, син балага узганда исерек түгел идеме соң? Юк, мин анысын яхшы беләм, миңа бит сәламәт бала кирәк. Эшеуендә ташлатабыз без аның. Конфет суырып йөри торган итәбез. Ирләрне төзәтүе җиңел ул. Ирләрнең иң азгын да төзәтеп була. Ә менә хатын-кыз аса, Валентина син әйтмешли, Алла әкбәр. Битте дөнья, атом бомбасы да кирәкми. Ник дигәндә ирләр нишләгәнен белмичә аза. Хатын-кыз белеп аза. Акыл белән, усаллык белән. Менә моның урынында ират булсамы?
Жел ягына салам кыстырыбрак та сөйләшсәң, үзенекен генә түгел, бүтәннәрнекен дә җыеп алып чыгып китәчәк. Ә бу юк. Ире белән сөйләшеп бит алар. Ире белән бу сөйләшкән, бу кытырткан. Туктыйсыңмы син, юкмы? Син! Якын килмә. Слушай, ты, свинья, рожай своих поросят и копайся в навозе, а меня не трогай! Нәрсә дидең син? Нәрсә әйттең? Чыгарыгыз сез аны моннан, чыгарыгыз. Соңгы тапкыр кисәтәбез, чыгарыгыз. Тынычланыгыз. Министрны чакыртабыз, чыгарыгыз. Валентина. Тынычланыгыз, зинһар өчен. Сез бит өлкән кешеләр, аңлагыз безне дә. Без бит сезне аңларга тырышабыз. Юк, сез безне аңламыйсыз. Бу бит безне барына неврастения итеп бетерәчәк. Я булды, ичмасам, менә шушы апагыздан үрнәк алыгыз. Минем аркада килеп чыктылар. Ялгыш ышкынып китте. Гаепләмәгез үзегезне, Гөлфина апа. Я булды. Валя исеме? Валя! Валечка. Бала, имзасыңыз бар. Я булды. Я, сезнең хәлләр ничек соң? Яхшы. Молодец, барысы да әйбәт булыр. Выпишите меня! Мин сәләмәт! Сез сәламәт, анысына шигем юк. Менә бүген баш врач кайтты, ул хәл итәр. Сез беләсез, Айзара хатынна. Бала үз анасы белән чыгарга тиеш. Яхшылап сөйләштегезме? Сөйләшмәгән кая. Бераз гына да йомшамый. Сәбәбе дә җитди түгел югыйсә. Бөтен куркынычы да шунда шул. Ирене хәбәр иткән, кайтып тормаган. Телеграмма җибәргән. Дилемма ничек тели шулай булсын дигән. Дилемма. Тапканнар исемне дә. Баланың әби бабалары ничек? Бүген чакырттык. Килерләрме, юкмы? Көтелмәгән хәлләр белән очраша башладык бит, Айзара хатынна. Бер балага урын табылыр, табылып тора, тәрбияләнер дә, ләкин ничек кенә тәрбияләнсә дә ятимлек инде. Ничек кенә булса да ятим балада барыбер психологик дефект була. Чөнки тәрбиячеләр дә, бүтәннәр дә аңа кызганып карыйлар, кеше шуңа күнегә, гомер буе кызганганнарын таләп итә. Яки киресенчә кызганган кешеләрне күрә алмый. Рәхимсез, михрибансыз булар. Ата-анасы үлгән ятимнәр бер хәл. Бүгенге көндә күпме ата-аналы ятимнәр, һәм без шулардан шәфкать көтәргә тиеш. Каян килеп чыкты бу кешеләрдә шундый җавапсызлык? Юк. Юк, нәрсәдер эшләргә кирәк. Нәрсәдер эшләргә кирәк. Сау сәламәт ир белән хатын балаларын алмыйлар. Ә ни өчен алмаска тиеш? Алмасалар ни өчен закон алдында җавап бирмиләр? Гафу итегез. Миңлечеваның кайнанасы килде. Шулаймы? Бик әйбәт керсен, рәхим итсен. Керсен. Исәнмесез? Исәнмесез? Рәхим итегез, утырыгыз. Рәхмәт. Сез Миңлечева дилемманың кайнанасымы? Шулайдыр. Ничек инде шулайдыр? Ну, кайнанасы. Миңлечевамы фамилиягыз? Юк. Садриева Вазифа мин. Фамилиясын үзгәртмәгән ул. Киленегезме? Килен түгел ул миңа. Мин аны признавать итмим. Ничек инде итмисез? Улыгызны балагыз дип таныйсыздыр ич? Анысын таныйм да. Миңлечева дилемма сезнең улыгызның законлы хатыны. Булмагае. Алай икән. Ә соң сез киленегезнең бала тапканын беләсезме? Ишеткән идем. Нигә бергә яшәмисезме ни? Юк. Алар квартирага чыктылар.
Keliningizning o'z bolasini olirga tilamaganini bilasizmi? Nishik endi? Olirga tilamaгаnin? Шулай. Sizning keliningiz o'zining ham sizning ulug'ingizning malayın. Ya'ni sizning unug'ingizni o'zini olirga tilamay. Menga bola kerakmidi. Kerak bo'lmag'ach nega topqansan? Onisi ikkinchi masala, kelinigiz bolasini emizmi? Yaray. Kelinigiz miyadi. Ulug'iz. Ulda rizolik bergan bit. Balani olmasqami? Ayyi. Onu ida yo'q dilar bit. Nimaligrak сөйләшкәннәр. Ризалыгын bildirib bizga telegramma da җибәргән. Шупряги шул. Улыгызмы? Инде нишлибез, Вазифа ханым? Мин нишлим? Я әйтегез. Мин нишлим? Бездә эшең юк, кысылма дидиләр. Теләсәләр нишләсеннәр. Ләкин бала бит сезнең унугыгыз. Булмагае, Бәлки сез алырсыз баланы. нишлим мин аның белән? Ирегез бармы сезнең? Булса ни? Эй, ул җибегәннең ирлеге бала белән ул түгел бит. Мин мушис ителәсем. Тагын балаларыгыз бармы? Монысыннан да гарык. Вазифа ханым. Әгәр дә сезгә шушы хәлне сөйләсәләр, сез ышаныр идегезме? Нинди хәлне? Бер хатын үз баласын алырга теләмәвен, иренең шуңа ризалык бирүен, ир арасының шулай сөйләшеп утыруын. Мин нәрсә сөйләшкән соң ул хәтле? Иленмә шуңа дидем. Сез киленегезне күптән белә идегезме? Белмәскә. Анасы ата спекулянт. Ирен куып чыгарып, типтереп яшәде. Бала кызганыч бит, Вазифа ханым. Алар кызганмаганы нигә мин кызганыйм? Алар бит әле яшьләр күп нәрсәне аңлап бетермиләр. Әйе, аңламаслар. Үзләренә кирәкне бик яхшы итеп аңлыйлар. Беләм мин ул юхаҗланны. Алның дигән булып юри баланы безгә ыргытмакчылар. Без карап үсесенә янәмәсе. Менә ыргытмый гына торсыннар әле. Мен аларга. Тапкан, готовый нәнкә. Белә ул безнекенең җибеп төшәсен. Кем инде ул сезнеке? Кем булсын инде? Ирем! Әле монда да ризык тияп килмәкче. Китердем ди менә, ашамый гына торсын әле. Әнә спекулянт анасы ашатсын. Киленегезне күреп сөйләшергә теләмисезме? Минме? Әйе. Аның беләме? Мин аны ыжмакта очрасам да аңардан качып тәмугка керәчәкмен. Сезнең качан булса да җылаганыгыз бармы? Ничек инде? Ничек инде җылаганыгыз бармы? Кешеләрнең берәр кайгысын, фаҗигасын ишетеп, йөрәгегез әрде. Эй, кеше кайгысы менә әле монда. Үземнеке җитәрлек. Малаем шуңа өйләнгәч, җылый-җылый күз яшьләрем кипте. Күңелем катты. Анысы бит әле аның фаҗига түгел, Вазифа ханым. Әйе, сезгә әйтергән зат. Сезгә аны моннан тизрәк кенә куып чыгарырга кирәк тә. Тизрәк кенә аңардан котылырга кирәк. Безнең урында сез нишләр идегез? Минме? Анымы? Мин аны милиция чакырып, сөйләп чыгарып аптырыр идем. Беләсегез килсә. Димәк, бала сезгә дә кирәкми. Юк. Бәлки яхшылабрак уйларсыз. Уйсын итәсе юк. Ул бит мәче баласы түгел. Үлеп нитеп китсә, булыр аннары. Юри үтергәнсез дип судтан судка йөртерләр. Юк, юк. Әнә анасы алсында карасын, акчасы күп. Сезнең юкмы? Туктагыз әле. Туктагыз әле. Нигә дип сез миңа каныктыгыз әле? Мин аны дигәш алмыйм инде. Әйткән сүземнән кире кайтканымда, кайтачак та түгел. Һәм кайтмам да. Синсез яшәйбез диделәр. Минсез яшәсеннәр.
Ишетәсезме? Шукрак түгел. Ашыйсы килгән нарасыйлар җылыйлар. Аларны әниләре янына илтәләр. Саша! Такси белән килдеңме? Автобус белән. Ну, молодчина. Хәзер җыена башлыйм. Алай тиз генә булмый әле ул. Көт, китмә. Ничә икән настагы дежурныйдан сора инде. Әйтәм. Гөлфин апа, алтын чәч, Саша сезгә сәлам әйтә. Ярый, Сырали, Зарифулла күренмиме шунда? Саша, Зарифулла күренмим анда. Белмисең? Гөлфин апаның ире. Юк ди, Гөлфин апа. Нишләп йөри икән инде? Әйтеп җибәрдем ич мин сеңелгә. Менә күрсен дә торсын. Килеп алмыйча чыкмыйм. Саш, йыгылып төшәсең. Саша, не дури. Менә. Ну, Саш, ну, миленький. Утырышыгыз, кызлар. Присядем, друзья, перед дальней дорогой. Пусть легким окажется путь. Ой, кызлар, эчимдә шатлыгым да зур. Сезнең белән аерылышка да җырлыйсым да килә. Очрашырбыз микән без тагын? 13-сен табарга килсәм генә инде. Ой, Гөлфин апа, килегез. Шушында очрашабыз, кызлар, яме? Барбыз да. Алтын чәч. Син быйыкма, яме? Менә күрерсең, барысы да яхшы булыр. Минем адресым синдә бар. Хат язышыйк, яме? Айналайым, балам, ой, айналсын сенен анаң, ой. Айналайым. Мин сиңа иң изге теләкләр телим, алтын чәч. Мин дә рәхмәт сиңа, Валентин. Мин алтын чәчкә бер дуга өйрәттем әле, Валентина. Күзең төшкән егеткә туп-туры карап торасың да, иштән генә булай дисең, талкыга салып талкырмын, кояшың булып балкырмын, килгә салып тиермен, сагышка салып сөярмен дисең дә, яхшы да кала егетең. Зарифуллага мин шулай дидем. Килми әле менә чукынчык. Васильева, җыйныгыз. Кызлар, җылыйсым килә. Гульфин апа, милый мой, дорогой, яратам мин сезне, Гульфина апа. Ярый. Әйдәгез, өчәүләп тезелешеп,
Biraz tın gına oturayık da. İnsanmısınız? İsemmisiz? Rahim etiniz. Oturunuz. Римма Аухадиевна мен. Siz meni qizim dilemma turunda chaqirgansizdir endi. Shulaymi? Shulay. Sizning qizigiz dilemma turunda. Bag'ir kesagim. Siz nega yig'laysiz? Eshigingda yig'lamasqa ol bit mening birdan bir qizim. Men uni 2 yoshidan olib bir yolg'izim o'stirdim. Atisi ne ishladi? Yunsiz bo'lib chiqdi, qabahat quvib chiqardim. Nikolay Pavlovich deb turdim o'zini. Baribir qadrimni bilmadi. Men ona Nikolay Pavlovich, u menga ximera dedi. Tuzdim-da, izing bo'lmasin satana dedim-da quvib chiqardim. Siz bilasizmi? Sizning qizigiz bola topganini. Nechigingni bilmasga Zaytuna Zakirovna. Qizigizning halini bilirga keldingizmi? Men bek kelar edim, uning yonidan ishlabdir kiritmaylar bit Zaytuna Zakirovna. Qutlab yozib jibardingizmi? Ko'chdan ishlar ketirdingizmi? Интересно. Onu bit bunda o'shatirga tiyishlardir ish. Qizigiz bolasini olirga tilamay. Bilasizmi? Bilasizmi deb so'rayman men sizdan. Biz onun bilan bu turda siylashgan edik endi Zaytuna Zakirovna. Munda kirganchi. Ul shunday o'z so'zlarning boshina bir uy kirsa, u bilasizmi? Tog'in siylashib qarag'iz. Nega adashmaysiz? Tog'inmi? Shunda chaqirtib kiritasizmi? Yiroq tugil bit. Zaytuna Zakirovna, olaysa siz o'zingiz bir qo'yada ketmagiz endi yoraymi? Nega? Qo'rqam men angardan. Beshinchi palatadan Minglishevni chaqirig'iz. Ayye. Zaytuna Zakirovna, xonim bilan nechik siylashirga
Siz meni iratib qo'yarsiz endi, yaraymi? Nega qizig'iz bilan suylashirlik so'zingiz yo'qmi? Ol ikki so'z aytadi. Men o'tirib jillayim. Ol jillaydi, kuladi, bilmayman. Nega uyratmadingiz so'ng kularga? Kulib turmagan bolani nishiga iratasan endi Zaytuna Zakirova. Tug'anda jilag'andir, nega unutgan? Shunday bola endi o Zaytuna Zakirovna. Shunday bola bo'lmay. Andaylarni o'stiralar. Siz narsa meni g'ayiblaysizmi? Dilim, qizim. Ну чего тебе? Mana Zaytuna Zakirovna сөйләшергә кушты. Ну и сөйләшегез. O'tirig'iz Minglisheva, o'tirig'iz. Нигә миңа утырырга? Минем аның белән сөйләшерлек сүзем юк. Нигез? Ну и что? Ул шундый бала инде. Ничек шундый? А сама какая? Выпишите меня, а то үзем китәм. Ашыкмагыз. Кем дип әйтим? Сеңлем дияргә телем бармый. Гражданка Минглишева, сезнең каршыгызда сезне 18 ел буе тәрбияләгән әниегез. Тәрбияләгән. Ну, ашатып, эчертеп, киендереп үстергән. Ну и что? Барыгыз. Бар. Бүген сезне чыгарырлар. Барыгыз. Ана белән кыз. Ничек? Күңеллеме сезгә? Шуның өчен яшәдегезме инде сез? Әйттем бит мин, Зәйтүнә Закировна. Сезгә китәргә мөмкин, Римма Хадиевна. Сез Китәргә мөмкин дим. Мине гаепләп каласызмы инде? Ә сез кемне гаепләр идегез? Китәргә мөмкин. Ул баланы нишләтәләр инде? Анысы сезнең кайгы түгел. Кызганычка каршы сез дә, сезнең кызыгыз да безнең җәмгыять членнары. Җәмгыять үз ялышын үзе төзәтергә мәҗбүр. Әгәр дә мин ул баланы алсам, ярыймы? Закон рөхсәт итәме? Закон рөхсәт итә. Зәйтүнә Закирова. Ләкин без баланы сезгә бирмибез. Нигә? Кешеләр арасына бер имгәк үстереп җибәргәнегез дә бик җиткән. Кыланмагыз, гражданка. Чынлап җылаган аналарның күз яшьләрен кычратмагыз. Сугыш вакытында ил, ватан өчен башларын салган, балалар өчен җылаган аналарның рухын рәнҗетмәгез. Мин риза, ирем дә риза. Бирегез безгә ул баланы. Бирегез. Ниткән эш инде бу? Зарифулланың вакыты булмаса, сеңлем килергә тиеш инде. Врачлардан уят. Бүген киләм дип язган иде сеңлем. Менә шул инде ул, айналайым. Башны ташкарсаң да баш ярыла, ташны башкарсаң да баш ярыла. Кайтып кына җитим, күрсәтәм мин ул Зарифуллага. Тагын шул комбайнын ремонтлап ята торгандыр. Урак өсте җиттеме, шул комбайны ремонтлаудан арынмый. Председателе дә бирми бит шуңа бер яңа комбайн.
Нишек матурларым? Келмейлер. Келмейлер жаным. Сіңлім келерге тиешейді. Көрінмеймі шунда ишек түбінде? Борчылмагыз, килерлер. Сіз нишексіз? Біз аның белән сөйләштек, Айзара хатым белән. Бер дә борчылмагыз. Алар да бит тәртип, хатын-кыз турысыннан бездәгедән катырак. Әнисенә хатта язып салган идек, җавап юк. Үпкәләве бетеп җитми торгандар. Әлегә безгә кайтып торабыз. Колхозда как кеше җитмәгән чак. Бездә яслесе дә бар, бакчасы да бар. Эшли торыр иркен. Аннан инде әнисеннән хат килгәчтенме, былаймы, үзе карар. Ну бу сеңелне. Бала кадерен беләмени юк? Борчылмагыз, уынмагыз, вакыт иртә. Шуннан да, иеме? Килерләр әле. Килерләр. Бу караватларга нигә кертмисез әле? Сіз чыкканны көтик инде. Менә. Әйттем бит. Зинһар, ачуланмагыз инде. Менә шулай булсын иде, Айзара хатымна. Мин үземнекеләрне көтеп торыйм да, минекеләр килгәнче алтын чәчнең Оралбайы килсен дә чыксын ие. Мин килдем, алтын чәч дип, тәрәзәгә кычкырсын иде. Оралбай исемле алтын чәч кызның әтисе бик әйбәт егет ди, алтын чәч әйтә. Айзара хатымна, нигә бу әкиятләр чын булмый икән? Кем белә? Бәлки булган хәлләрне әкият итеп сөйлиләрдер кешеләр. Колобяк, сезгә килгәннәр. Тынычрак, алтын чәч. Астагфирулла дигән булыр иде, Валентина булган булса, вакыт изрәк. Сабыр. Биреле үзем укыйм әле, биреле. Үзем. Оралбаймы, бәгыр кисәгем. Апа белән Жизни. Җыен инде тизрәк. Нәрсә карап торасыз, җыештырыгыз инде аны. Кабаланмагыз диләр сезгә. Кабаланмасам 12 баланы табып бетергән ничек вакыт җиткерим димен. Күреп торасыз бит алтын чәчнең хәлен, үзе бер нәрсә дә эшли алмый. Алтын чәч, син борчылма айналайым. Борчылма, барда яхшы булыр. Ой, апа. Шактый күзәккә үттегез сез мине. Бераз гына утырып торга буладыр бит. Сагынырсыз әле Нина. Менә бу караваттагы кебекләр күбрәк кергәләсә, сагынырсыз. Кил әле, бер кочаклыйм әле үзеңне. Икенче малайыма хатын булып киләсеңме безгә? Бер секундга көтегез.
Әмилер, шуқыншықлар. Келелер. Бірәу, икәу, үшәу, дүрттәу, бишәу, алтау. Алтысы өзімнікі. Жетіншісі өзімнің Зарифуллам. Сегізіншісі сіңлім, тоғызыншысы кияу. Барсының да қолымда шешеклер. Шешеклері сізгәдір инданың Айзара хатымна. Міне тау, күліп ердігіз де. Комедия! Қарағыз әлі кетмәділер мекен. Yok, tıralar tüzlüşün. Қыр қозлары көмік ме? Soldatlar köpük. Айзара хатымна, әйтеймін де шуларға бір сөз. Әйтігіз. Зарифулла, ишікке барығыз, ишікке. Айдарның бұрынын да сүртмәгеннер.